Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Шулай ук инде бу аятта инде ул аят инде 45 аят Вастаину бис-сабри вас-салах ва иннаха лакабиратун илля алал хашиин. Ярдәм сорагыз Аллаһтан сабырлык белән һәм намаз белән, һәм инде дөреслектә намаз ул мәшәкать тудыра, илә дә мәгәр, әй, мәшәкать тудырмый ул, илә дә мәгәр менә шушы үзләрен, менә шушы мөмин, менә шушы, әй, бернинди дә мәшәкать тудырмый дип әйтә мөминнәр өчен. Һәм инде менә шушы аяттан инде, аяттан инде нинди файда чыгара Шейх Усаймин, ул хәссу аля сабри бин ән яхбиса ал-инсану нафсаху ва юхаммилуха ал-машакката хатта яхсул ал-матлуб. Әй, бу нәрсә дип әйтә? Өнди Аллаһ субхана ва тааля сабыр итүгә. Әй, менә шушы үзенең нәфсесен тотып торырга, нәрсә аңа нинди мәшәкатьләр йөкләнә, менә мәшәкатьләр килгәч, һәм инде менә шушы нәрсә бездән таләп итә соң Раббыбыз Аллаһ? Безнең Раббыбыз Аллаһ тели менә шушы, менә бу хәерне тели бездән. Безнең Аллаһ субхана ва тааля тели безнең менә шу гөнаһларыбыз кичергәнне тели. Һәм инде бер, әгәр дә инде шушы сабыр итсә, һәм инде аңа, сабыр итсә, шул дәвамлы булса шушы гыйбадәттә, ул аңлай менә шушы Аллаһның ризалыгын алуы инде бернинди дә монда рәхмәтеннән аның өметен өзергә тиеш түгел кеше. Ул дәвамлы булырга тиеш шушында. Һәм инде шушы әмердә инде бу намаз вакыт, намаз буенча инде әйтә الصلاة ونحن نعلم على اليقين أن هذا الخبر، أن هذا خبر صدق لا مرية فيه. أي дөрестә намаз ул ди менә шушы намаз белән син Аллаһтан ярдәм сорыйсың. Бу үзеңнең гамәлләреңдә, үзеңнең шушы авырлыкларыңда сорыйсың Аллаһтан сабырлыкны. Һәм инде бу ди, монда без беләбез дип әйтә, монда белгә тиеш кеше, адәм баласы, яқин бу төшенеп, бу хәбәр, бу Аллаһтан килгән дөрес хәбәр. Монда бернинди шик булырга тиеш түгел безнең. Һәм инде нәрсә дип әйтә, әгәр дә кеше әйтсә дип әйтә. Ва ин кала каилун кайфа такуну салату аунан лил инсан дип әйтә. Әй, ничек намаз ул ярдәмче булып тора ала дип әйтте кешегә дип әйтә. Фәл җавап такуну аунан иза ата биха ала ваҗһил камил дип әйтә. Әй, ярдәм була ала дип әйтә, кайчан инде ул менә шушы тулысынча килә дип әйтә. Әй, әй, ва һия аллати якуну фиха худурул калб дип әйтә. Әй, менә шушында ди, аның калбе белә нәрсә сөйли. Әй, белә менә шушы вал кыяму бима яҗибу фиха. Әй, менә шушы бөтен тәһарәтләр белән, вудулар белән, кыйблага карап, бер Аллаһның ризалыгын теләп, әмма дип әйтә, әгәр дә инде салатул галибин нас аль-яум фахия салатул җаварих ла салатул кальб дип әйтә. Әй, әгәр дә бүгенге көндә дип әйтә, Усаймин үзенең чорындагы вакытны әйтә. Әй, бүгенге көндә карасаң дип әйтә, күп кешеләрнең ди намазлары дип әйтә. Монда кәферләр турында сүз бармы? Мөселманнар турында бара. Чөнки Шейх Усаймин ул әйтә, намаз укымаган кеше ул кәфер дип әйтә. Кәфер. Монда әйтә, намаз күп кешеләрнең намазлары ди, бүгенге көндә ди, алар ди, менә тәннәре генә селкенә ди. Башлары селкенә, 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 куллары күтәрелә. Рукугта, анда сәҗдәдә ла салата ал кальб дип әйтә. Әй, бу ди калебе аның бер тетрәнми дип әйтә, селкенми дип әйтә. Хәдид әй Каф сүрәсендә әйтә, инна залик, инна фи залика ла зикрун лиман кана лаху калбун ау алка ас-сам'a ва хуа шаһид дип әйтә. Бу зикр булып тора ди, менә бу Коръән, бу менә шушы булган булган аятлар, булган менә бу напоминаниелар. Ул кем өчен зикра, напоминание булып тора, кем ул өчен ул төшенә, кем өчен ул менә бу кайту Аллаһка. Лиман кана лаху кальбун, әй менә шу акыллы булганы. Ау алка сам'a ва хуа шаһид. Әй колагын тыңлаган, прислушивался, ва хуа шаһид. Әй бу шаһид менә калебе белән, худурул кальб, менә шушы калебе белән ул шунда. Мәсәлән, тәне белән ул Египетта утыра, ләкин калебе белән уйлана, башы белән уйлана. Әллә кайда, Россиядә, мәсәлән, чәй эчеп утыра, бәлеш белән. Һәм монда инде нәрсә монда худурул кальб, әй салатул кальб. Лилиһаза таҗидул инсан мин хина ан юкаббира ва янфатиху алейхи абваба واسعة عظيمة من الهواجس التي لا فائدة منها дип әйтә. Әй, кайчан инде ул менә шушы, кайчан инде менә кайчан таба ди, менә шуңа күрә аңлатып китә. Әй, адәм баласы, кайчан инде менә шу намазын укып башлагач, әй, тәкбир әйткәч, Аллаһу акбар дигәч, аңа нинди менә шушы тәкбир әйтү, менә шу хәрәкәте белән нәрсә ишекләр ачыклар, күп ишекләр ачыла дип әйтә, менә шушы нәфсендә нәрсә уйга килә, ниндидер фикерләр туа, кайсында асылда вак, нинди бернинди файда юк дип әйтә. Валидалика мин хина ан юсаллиму تنجلى عنه дип әйтә. وتذهب ولكن الصلاة الحقيقة التي يشعر الإنسان أي кайчан инде сәлам биргәч дип әйтә, әй бу китеп бара ди менә шушы әйберләр, менә шушы фикерләр. Кайчан сәламне биргәч инде ике тапкыр сәлам биргәч, тәзәбу ан, әй китә аның кырында, онтыла ул. Ләкин бу шайтанның вәсвәсәсе. Белергә тиеш, Раббысы каршында ул басып тора. Һәм инде вәләкиннә салатал хакыйкията аллати яш'уру ал-инсану фиха аннаху каимун бәйнә ядәйлләһ. Әй, хакыйкый намаз кайчан ул кеше тоя үзенең намазында ләззәт таба, кайчан инде ул белә менә шушы Раббысының каршында басып тора ул. Ва аннаха раудатун фиха мин кулли самаратил ибада лабудда ан яслуа биха ан кулли һәм. Нәрсә дип әйтә? Ул инде менә шушы ләззәт, менә шушы изюминка инде менә шушы гыйбадәттә, һәрбер гыйбадәттә син менә шушы син онытасың, һәрбер нәрсәдән чыгасың, илә дә мәгәр менә шушы гыйбадәттә син. Лиәннәһу иттасала биллаһи азза ва җәл, аллази хуа махбубуху. Әй, нәрсә дип әйтә? Һәрбер гыйбадәт бит безнең Аллаһка тоташа. Һәм инде ул безнең менә шушы әмер итте, шушы тели бездән, шушы безнең әгәр дә син ихтияр итеп, ниятеңдә, калебеңдә син теләдең шушы Аллаһның ризалыгын. Һәм инде менә шушы гамәлләрне эшләдең син, ничек Расулыбыз күрсәтте. Һәм инде менә шушы син инде уйларга тиеш, һәрвакыт кайтырга тиеш, нәрсә син әйтәсең? Нәрсә син әйтәсең? Ва ахаббу шәйин иләйһи ва лиһаза قال النبي صلى الله عليه وسلم جعلت قرة عيني في صلاتي дип әйтә. Әй, менә шушы күзләрнең теге күзләрнең сөенүе әй менә шушы намазда безнең әй Расулебез әйтте менә шушы аның намазында менә күзләре теге күзләре нәрсә дип әйтә менә шушы ләззәтне таба. Әй әһәмиятен бирелерә Раббыбыз, Расулебез шушы намазда инде адәм баласы, мөмин кеше ул менә шушы ләззәт алырга тиеш. Үзенең менә шушы хакыйкатьтә инде менә шушы ул һәрбер нәрсәсе менә бу калебендәге икенче әйбер турында уйлый икән, аннан ерак булырга тиеш. Һәм инде Һәм инде ул нинди аятка кайта инде инна салата тәнһа анил фахшаи вал мункар. Әй, фахишәлектән, дөреслектә ул намаз ул тыя менә шул фахишәлектән. Фахишәлектән һәм инде ул инде мөнкәрлектән, әй, нәрсә инкяр итте, акыл, безнең шәригать инкяр итте аны, аннан тыя. Ва кәсиру минән нас ядхулу фис салати ва яхруҗу минһа ва ла яҗиду анна кальбаху тагайяра мин хайсу аль-фахша вал мункар хуа аля ма хуа алейхи ла лана кальбуху лизикри лизикрин ва ла тахулу иля махаббатил ибада. Нәрсә дип әйтә? Кеше, күп кеше дип әйтә, намазны укый дип әйтә, укыса укыганнан соң күрәсең ди, ул тапмый ди, берендә шушы калебендә үзгәрешләр дип әйтә, берендә менә шушы фахишәлектән, инкярлектән тыелу дигән әйбер юк. Әй, калебе менә шушы зикрга да, зикр әйтеп, Раббысын әйтеп тә йомшармады һәм инде аның менә шушы авышмады Раббысына яратуы һәм инде шулай ук әйтте мин фаваидил ая диде әй бу шушы аятның файдаларыннан дип әйтте әннәһу иза талат ахзанука фәаләйкә биссабр әй кайчан инде менә шушы озынайды икән синең менә шушы борчуларың, куркуларың ниндидер, син сабыр ит дип әйтә. Һәм инде намаз укы диде. Ва минһа ва мин анна ал-а'мал ас-салиха шаққатун аля гайрил хашиина ва ла сияма салат дип әйтә. Әй яхшы гамәлләр дие, мәшәккатун дие, илә дә мәгәр, илә дә мәгәр хашиина дип әйтә. Әй менә шушы Ул беләләр Раббысыннан икәнен, һәм инде менә шушы алар бернинди тәкәбберлек юк, беләләр менә шушы Раббысыннан, бер Аллаһтан төшкән, һәм инде Аллаһтан әмер иткән әйберләр алар хәерлелеккә безнең кальбләрне чистартудан һәм инде үзенең ризалыгына, җәннәтенә илтә торган һәм җәһәннәмнән ерагайта торган гамәлләрдән булып тора, шуны аңлыйлар. Һәм инде ул мәшәкать, бернинди мәшәкать тудырмый, ул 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 гамәлләр, намаз намазлар шулай ук. Ва минһа анна тәкыйка аль-ибадати аль-ибадати лиллаһ سبحانه وتعالى بالخشوع له مما يسهل العبادة على العبد أي дөреслектә хакыйкатьтә хакыйкый хакыйкый гыйбадә ул инде лилләһ ул инде Аллаһның ризалыгы өчен Аллаһның менә шушы хошуъ әй менә шушы хошуъ инде менә шушы синең калебең Менә шушы син белсәң үзеңнең дагыйф икәнеңне, үзең мохтаҗ икәнеңне, үзең менә шушы Аллаһ әмергән әмер иткән әйберләрдә хәерлелек кенә икәнен белсәң, ул инде менә шул сиңа җиңеләйтә шул гыйбадәтләрне. Фәкуллю мин ман кана лиллаһи ахшаа кана лиллаһи ата атва. Әй, әгәр дә һәрбер саен менә шушыны аңласа дип әйтә, ул инде Аллаһка якынрак, Аллаһка менә шушы гыйбадәтләрен үтәргә якынрак. Ва аннал хушуа хушуал кальб. Әй хушуа, әй хушуа нәрсә дип әйтә? Бу монда худурул кальб. Әй менә бу калебе белән белә нәрсә ул әйтә, калебе белән ул үзенең белә, Раббысы күрә аны, Раббысы ишетә. Ән та'будаллаһ кәәннәкә тараһу, фә ин ләм тәкун тараһу, фә иннәһу ярак. Әй, син гыйбадәт аласың, ничек аны күргән кебек. Әгәр дә син аны күрмәсәң, син беләсең, ул сине күрә. Шундый кәефтә калебеңә дә карыйсың. Чөнки Аллаһ Расулыбыз әйтте, Инналлаһ ла янзуру иля суарикум ва амваликум ди, валакин янзуру иля кулубикум ва амаликум диде. Әй, сезнең Аллаһ субхана ва тааля сезнең карамый, сезнең малларыгызга, сезнең сурәтләрегезгә, сезнең тышкы кыяфәтләргә карады, карый диде, ләкин карый сезнең калебләрегезгә. Һәм гамәлләрегезгә. Башта калеб килде. Калеб ул менә шушы патшабыз безнең. Безнең менә бу эчтәге, безнең менә шушы, әгәр дә без шуны чистартсак, Безнең тәннәребез дә чиста була. Бигрәк тә намазда, бигрәк тә намазда без шушы әһәмият бирсәк, без әйе, без иртәнге намазга тору, менә шушы синең менә шушы нәрсәдә тарта сине, әй, Аллаһның ризалыгы тарта сине, Аллаһның менә шушы мәхәббәте тарта. Аллаһ сиңа күрдерде, күрсәтте җәһиллекне, җәһилияне күрдең син, җәһилиядә кешеләрне күрдең, алар күп буласы килми, син менә шушы Аллаһның рәхмәтенә ашыгасың, ашыгасың һәм инде ашкынасың да, һәм инде шушы шушы инде син бу гыйбадәтең белән син Аллаһның ризалыгын телисең. Син теләмисең кемнеңдер мактавын, кемнең күрсен өчен. Юк, аны теләмисең, син телисең менә шушы э, син менә шушы кайтасың Аллаһка һәм инде менә шушы гыйбадәтен тиешенчә үткәрергә телисең, үтәүне телисең. Вакытыңны заяга үткәрергә теләмисең һәм инде менә шушы була инде синең ләззәт аласың син үзеңнең гыйбадәтеңдә менә шушы һәрбер вакытта менә шушы үзеңнән инде этәргә тырыш үзең бел менә шушы син дә син күрмәсәң дә ул сине күрә без лә тудрикухул абсар ва хуа юдрикул абсар дип әйтә Әй, аны күрмәсләр күзләр бу дөньяда, ләкин ул күрә Аллаһ субхану ва тааля. Субханакаллаху ва бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Бисмиллахир рахманир рахим. Раббыбыз Аллаһ субхану ва тааля әйтә 46 сүрәсендә: Аллазина язуннуна аннахум мулаку раббихим ва аннахум илейхи раджиун. Бакара сүрәсе 46 сүрә, 46 аят. Әлләзина язуннуна. Монда инде килде язанны ул уйлану, ләкин монда мәгънә килде ятаяққануна. Әй, монда якин бар. Якин кайчан якинның мәгънәсе ул кайчан кеше Шуны белә, моның гыйлемендә, моның хаклыгында белә, һичшиксез дә монда бернинди дә шик юк аның, һәм инде менә шушы якыйны аның нәрсә илтә, гамәлгә илтә. Ва бил ахирати хум юқинун дип әйтә Раббыбыз Аллаһ, мәсәлән. Тәкъва ияләренең менә шушы китап ул инде тәкъва ияләренең юлы була, кайсы очракта, кайчан инде алар менә шушы ничек тәкъва ияләрен санап китте һәм инде аларның иң соңгы аларның сыйфатларыннан берсе булып тора менә шушы ахирәттә әй менә шушы ахирәт ахирәттәге Раббысы Раббылары каршында җавап бирү көненә алар инде гамәл кылалар. Әзерләнәләр бүгеннән үк. Иртәгәсен көтмиләр. Тәүбәне мин соңыннан кылырмын димиләр. Пенсиягә чыкмас чыккач инде укырмын намазны димиләр. Чөнки яшьләре дә бар, кабердә олылар да бар. Раббыбыз Аллаһ әйтә: "Әфәләм يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور дип әйтә. Хаҗ сүрәсендә нәрсә дип әйтә? Ник алар йөрмиләр ди? Җирләрдә менә шушы кабердә дә кагыла бу, кабердә дә кеше күрә, яшьләрне дә күрә, картларны да күрә. Фәләм, әй, аларның калибләре юкмы ди, менә шушы акыллары белән фикерләр өчен дип әйтә. Әүәдән ясмауна биһа ди. Әй, колаклары кайсына ишетәләр дип әйтә. Әй, син ишетәсең кайчагында шундый хәбәрләр, Мәсәлән, йоклап китте, үлеп китте, йокыдан тормаса, үлү, үлү, уме, әҗәле шунда җиткән. Яисә барган җиренә йөргән җиреннән егылып үлеп китә. Без бит инде әзерләнергә тиеш. Ясмауна биһа, әу адану ясмауна биһа, фа иннаһа ла та'мал абсару дип әйтә. Дөреслектә мондый кешеләрнең дип әйтә, менә шундый гафил булган кешеләрнең Әй, акылларын дөрес юлда куймаган. Менә шушы колакларын, менә шушы колаклары ишеткән нәрсә ишеткәннән соң, менә шушы менә шушы ишеткәннән соң гыйбрәт алмаган кешеләрнең дип әйтә, боларның ди күзләре сукыр түгел дип әйтә. Валякин та'мал кулубул лати фи судур дип. Валякин та'мал абсар, валякин فإنما لا تعمل الأبصار ولكن Ta'mal qulubul lati fis-sudur дип әйтә. Әй, аларның күзләре сукыр түгел, ди, ләкин калбләре сукыр дип әйтә. Кәллә бәл рана аля кулубихим ма кану яксибун дип әйтә. Әй, менә шушы калбләре капланган аның. Менә шушы кәсеп иткән гамәлләреннән, гөнаһларыннан тәүбә кылмый, тәүбә кылырга теләми, тәүбәне потом, потом дип әйтә, соңыннан дип әйтә. Юк инде соңыннан калдырырга кирәкми. Аллаһ субхана ва тәгалә әйтте: "Иннал маута аллази тафирруна минһу фа иннаху мулакикум" дип әйтә. Әй, дөреслектә үлем әйт дип әйтә Расулебезгә: "Кул иннал маута аллази тафирруна минһу", әй, үлем кайсыннан сез чабасыз дип әйтә, ул сезне каршы алыр дип әйтә, сез очратырсыз дип әйтә. Әй, син бит инде, без бит инде качкан кеше ул билгеле, без качсак, без беләбез ул арттан икәнен. Ләкин Раббыбыз нәрсә дип әйтә? Тафирруна минһуны дип әйтә, әй син. Кул иннал маута аллази тафирруна минһу, әй кайсы үлем, кайсыннан син чабасың дип әйтә. Ул сине куып тота димә, юк, фә иннәһу мулакыйкум дип әйтә, синең каршыда була ул дип әйтә. Киләчәк ул менә каршыда инкәч, уже син артка артта синең ступор, син алда уже все. Менә шунда, шушы вакытта инде кеше кәфер инде монда инде әйтә, Рабби рҗиун дип әйтә. Кайчан инде әҗәле җиткәч, кайтар мине Раббым, нәрсә ни өчен? Балама мирас итеп калдырмадым, әле мине яисә машинаны бирмәдем, өйне төземәдем дип әйтми, юк. Нәрсә өчен кайтасы дип Рабби рҗиун, ләалли амалу салихан фима таракт. Ләалли, әйе, бәлкем мин гамәл кылырмын дип әйтә, кайсын син әмер иттең, кайсын мин калдырдым, җиңел карадым дип әйтә бу дөньяда. Шуңа күрә Каддамту ли хаяти дип әйтә, я ләйтәни. Каддамту ли хаяти, әй мин әзерләнгән булсам идем менә шушы мәңгелек тормышка дип әйтер кәфер. Шуңа күрә монда әйтә, аллазина язуннуна аннахум мулаку раббихим, әй якин, монда инде менә шушы аннахум мулаку ربهم قوله تعالى أنهم ملاقو ربهم أي أنهم سيلاقون الله عز وجل وذلك اليوم القيامة أي أشرطلار Allah'ını قيامة كنده وأنهم إليه راجعون أي في أي في جميع أمورهم أي һәрбер үзләренең эшләрендә كما قال تعالى وإليه يرجع الأمور كله әй инде аңа һәрбер әмерләр кайта диде әй Раббыбызга әй инде кайта аның нәтиҗәсе әй әҗерен күрсәтә әҗер җәзасын менә шушы хисап кыла һәм һәм инде менә шушы Бу аятта инде нәрсә дип әйтә? Бу Аллаһ Субхану ва Тааля безгә менә шушы менә шушы аның белән күрешүгә инде якин була тиеш безнең. Аллазина язуннуна монда инде ятаяққануна якын әйткәнчә әйткәнебезчә инде ул менә шушы сине Менә гыйлемең белән син беләсең, менә шушы Аллаһ белән син күрешәчәксең, һәм инде менә шушы гыйлемең синең гамәлгә тарта. Һәм منها إثبات رؤية الله عز وجل كما ذهب إليه كثير العلماء كثير من العلماء لأن اللقاء لا يكون إلا مع المقابلة وهذا يعني ثبوت ثبوت الرؤية нәрсә дип әйтә бу ди күрсәтә ди Раббысын күрәчәк дип әйтә кыямәт көнендә мөмин кеше үзенең Раббысын күрә һәм инде менә шушы менә шушы мөмин инде Менә шушы алар инде якин бар, менә шушы алар Раббысына кайталар. Һәм инде һәрбер менә шушы Раббыларына кайтуларын белүләре дип әйтә. Һәзи ястәлзиму умуран дип әйтә. Нәрсәне Үзенә үз-үзенә чакыра дип әйтә, ваҗиб итә ди, ул ди хауфун мин аль-хауфу мин Аллаһ дип әйтә, ул курку Аллаһтан дип әйтә. Лианнака ма думта та'лам аннака раҗи раҗиун ила Аллаһ, фасауфа тахаф Аллаһ тахаф сауфа тахафу минху дип әйтә. Әй, әгәр дә кеше белсә, менә шушы ул кайтасын икән Аллаһка. Кайтасын икән Аллаһка, ул курка Аллаһтан. Әй, аның менә шушы әмерен әмерен үтәүдә җиңел караудан курка. Һәм сәниян, икенчедән дип әйтә, муракабатуллаһи азза ва җәл. Әй, муракаб муракабату фил җаварих вал хауф фил кальб дип әйтә. Әй, муракаба, әй, син беләсең, менә үзеңнең гамәлләреңдә муракаба инде менә шул син карап торса, менә сиңа, мәсәлән, мәсәлән инде шундый шараф кеше карап торса сиңа, мәсәлән, колхоз председателе карап торса син, сиңа, син эшче, мәсәлән, колхоз председателе, син менә шул колхоздагы эшче. Сиңа карап торса ул, синең эшеңә карап торса, син иң яхшы рәвештә башкарырга тырышасың. Чөнки ул сиңа карап тора. Мөэмин кеше дә менә шушы Раббысы карап торганын белсә, ул иң яхшы рәвештә булыр иде аның хәрәкәтләре. Дине, өйгә керүе, чыгуы, мөгамәләте әнисе белән, әтисе белән, хатыны, гаиләсе белән. Бөтен хәтта хаҗәтен үтәгәндә, үзенең менә шушы туалетка кергәндә, ул инде белер, Аллаһ ничек Расулебез саллаллаһу алейһи вәсәлләм ничек күрсәтте, шул рәвештә булыр. Хәтта шуны да, әйе, дин монда мәчеттә генә түгел, дин ул шул дин. Һәрбер кешенең дине, ләкум динукум валия дин диде. Әй, кәферләрнең үзләренең дине алар. Үзләренең менә шу юлы, мөминнең үзенең юлы. Һәм муракаба инде менә шушы инде син карап тора, Аллаһ сине карап тора, һәм инде хауф, менә шушы синең куркуың кайда? Калебеңдә. Калебеңдә синең куркуың булса, ягъни әннәһум иза алиму әннәһум саярҗиуна ила Аллаһ фасауфа яхшаунаху фи сирри вал алания. Әй, кайчан инде белә кеше, ул ди, рано или поздно вернется к Аллаху, ул инде курка башлый менә шушында. Шушында курка башлый, әзерләнә башлый һәм инде үзенең сердә дә, әй, үзе генә булганда да, һәм инде калебендә дә ул инде курка башлый, Аллаһтанның ризалыгын гына эзли башлый, ниятеннән, нияте белән менә шушы гамәлендә Калебендә инде ул ниятнең гамәле ул телдә түгел, ул калебтә, калебендә ул тели Аллаһның ризалыгын, Аллаһның җәннәтен һәм инде мәңгелек утыннан курка һәм инде аләния, инде менә шушы тышкы яктан да фахишәлекләр кылмый, кешегә күрсәтеп тә, кешегә кешедән тыш та фахишәлекләр кылмый. Һәм инде сәлисән, өченчедә дип әйтә, әл-хаяу минһу дип әйтә, әй, шуны оялу дип әйтә. Әй, менә шушы председательне, мәсәлән, карап торса инде, карап торса шушы эшчегә, колхоздагы эшләгән кешегә, ул ояла аннан. Нәрсә кылудан? Гөнаһ кылудан ояла. Әл-хаяу минһу дип әйтә шуңа күрә. Шуңа күрә монда әйтә, фәлә яфкидука хайсу амарак. Әй, ул сине югалтмый дип әйтә, әй, председатель сине югалтмый, кайчан ул әмер итте икән, мин сиңа нәрсәндер, нәрсәндер. Ул сиңа син аны син, сине күз алдында югалтмый ул, менә шул әмердә сине күрә. Әмма инде вәлә яҗиду вәлә яҗидука хайсу нәһәк. Ә кайчан нәрсәдән тыйды икән ул, сине ул гамәлдә тапмый дип әйтә. Аллаһ та менә шушы безне әмер итте. Нәрсәдәндер без аны шушында бу әмерендә булырга тиеш. Булырга тиеш. Һәм инде нәрсәдән безне тыйды икән, без анда алар белән булырга тиеш түгел. Бу гамәлләрдән ерак булырга тиешбез. Иннани бариун мимма та'будун илля аллази фатарани ва иннаху ла яхдин. Фа иннаху ла саяхдин. Һәм инде ул инде менә шушы начар гамәлләр кылган кешеләрдән, начар гамәл кылган җирләрдән, начар гамәл ишеткән сүзләрдән без инде ерак булырга тиеш. Без ябышырга тиеш. Аллаһ субхана ва тааля Расулыбыз саллаллаһу алейхи вәсәлләм әйтте: "Бәдә аль-исламу гарибан, саяуду гарибан, кама бәдә фатуба лил-ураба." Һәм инде нәрсә дип әйтә? Башланды ислам ул гариб иде дип әйтә. Гариб ул чуждый. Менә мәсәлән, менә без менә монда инде гариб ул мөселман иле, ләкин инде сине беләләр, син чит илдән килдең. Аҗәми дип әйтәләр сиңа, гарәп дип әйтмиләр, син беләләр. Россиядә кешене, мәсәлән, Франциядән килгән кешене беләләр, ул мисрист түгел, ул египтян түгел. Ләкин инде син теләдең бу әмерең белән теләдең син, бу гамәлең белән теләдең син Аллаһка якынаерга. Мин мисал гына китердем. Мисал гына китердем, ул гариб дигән мәгънәне. Не значит то, что монда гариб, монда чуждый дип карыйлар. Юк, шунда безнең менә Татарстанда, мәсәлән, Татарстанда тудык, шунда калырга кирәк, шунда безнең мәчет тә бар. Ул Татарстан, Россия кәфер иле, Франция кәфер иле. Кәфер иленнән калдыра кеше. Мөселман кеше калдыра, бернинди ихтилаф юк монда. Аль-хиҗра. Интикалу мин билал куфр иля билал ислам. Куфр иленнән калдыра кеше. Калдыра кеше, ул мөмин кеше ятмый анда кәферләр белән. Кәферләрдә бернинди оят юк Аллаһтан. Һәм инде мин инде мисал китердем. Менә шул гариб була, и гариб менә бу менә, например, кара кешене Актанышка куйып куйсаң, мәсәлән, Актаныш районына. Кара кеше йөрсә анда. Бөтенесе гариб. Менә шулай кебек гариб, менә шулай каранган кеше, кешеләр каранган кебек аңа. Менә шушы гариб аларга менә ул чужды. Менә шулай кебек башланды дип әйтә ислам, һәм инде шулай башланды дип әйтә. Һәм инде менә шушы ул дия, шул шундый хәлгә кайтачак дип әйтә. Әй, ахыр заманда дип әйтә. Менә бу көндә, бүгенге көндә инде ахыр заманның галәмәтләре бар. Һәм инде фатуба лил гураба дип әйтә. Әй, حياة طيبة الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب дип әйтә. 29 аятында әйтә Раббыбыз Рa'д сүрәсендә: الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم. Әй, кайсы гамәл иман китерде, калебе белән, нияте белән Аллаһка иман китерде һәм инде гамәле белән ничек шәриғәттә Расул Аллаһ Раббыбыз кушты, Расулыбыз саллаллаһу алейһи вәсәлләм күрсәткән рәвештә кылды. Һәм инде аларга туба ләһум, әй, хаятун тайиба, әй, менә бу канәгатьлек аның, менә шушы ләззәт ала ул. Туба ләһум ва хусну мааб, әй, аларга инде менә шушы җәннәт әзерләде Аллаһ субхана ва тааля. Һәм нәрсә дип әйтә? Фатуба лил гураба. Лил гураба диде. Әй, гариб дигән менә чужды ның инде гариб менә бу күплек саны лил гураба дип әйтте. Ник монда гураба дип әйтте? Кыйлә ва мал гураба я Расулаллаһ. Сорадылар. Беләсе килде Расулыбызларның, менә бу сахабаларның күрсәтте радиаллаһу алейхим, алар иң якын кешеләре, иң якын алар менә бу дөньяда булган Адәм алейхиссалам белән башлап кыямәт көненә кадәр булган адәм балаларының менә шушы иң пәйгамбәрләрдән һәм расулләрдән соң икенче дәрәҗәдә менә шушы Расулыбызның сахабалары килә. Аларның дәрәҗәләре, мәнзиләләре зур, бөек. Һәм инде алар сорадылар Расулыбыздан. Кемнәр соң алар гураба дип сорады. Кала хумул лазина яслухуна иза фасада нас. Әй, Менә шушы кеше кешеләр ди, кайсылары ди салих, кайсында фәсад булды дип әйтә. Менә шушы кешедә җирдә фәсад кылдылар дип әйтә. Алар ди менә шушы Менә шушы алар инде ничек башкалар фәсад кылды, менә шуны төзеклиләр диде. Һәм инде ул менә шушы салихун, әй менә шушы кайсысы инде менә шушы мөмин кеше, ул инде менә ахир ахыр заманда инде ул яши менә шушы үзенең үзенең тиңдәшләре белән яшәми. Шуңа күрә менә шушы негрны, грубо говоря, негрны кайтып куйсаң, Актанышка мәсәлән, бөтенесе аптырап карыйлар. Шуның кебек ахирәт ахиргы заманда менә шушы сөннәтне, динне тиешенчә тоткан кешедән инде аптырап карарлар. Ул бөтен гарип менә шушы мәгънә инде ул менә шушы син аптырап карыйсың. Чөнки ул безнең нидән түгел дисең. Безнең рус кешесе түгел дип әйтәсең. Шуның күп гарип ул. Чужда. Шуңа күрә менә бу мөминнәр ахыр заманда ул менә шушы бөтен кешеләр менә фәсадкә күмелгән, ләззәтләргә күмелгән, дөньяга баткан, менә шушы арасында менә шушы алар инде бер Аллаһның ризалыгын теләп, алар инде менә шушы шулар белән алар инде боларга карарлар менә шушы кешеләргә инде, алар инде чужда дип. Алар инде менә бу ану'мину кәмә кәмә аману суфаха дип әйттеләр. Ә менә бу мунафиклар ничек әйтте? Бакара сүрәсенең башында глуп без иманга киликме әллә менә шушы глупецлар, җиңел акыллылар иманга килгән кебекме дип әйттеләр. Шуңа күрә монда да инде менә шушы әгәр дә инде кеше белсә инде алар инде менә бу мөминнәр инде сөннәтне сөннәтне инде тоталар. Сөннәтне Аллаһның ничек бездән тели, менә шушы китабында ассызыклап үтә, менә шушы сөннәтне тоталар. Әгәр дә кешеләр кешеләр дә кешеләргә сабыр итәргә тиеш, сабыр итәргә тиеш. Һәм инде Әһлүл җәмәгә ул хәтта ул бер бер генә калса да, ул инде ул шушы җәннәттә, хаклыкта булып калырга тиеш. Һәм инде ул җәмәгать булып тора, әһлү сөннә булып тора. Һәм инде белгә тиеш. Раббыбыз Аллаһ Субхану ва Тааля әйтте, ул хаклыкны тоткан кешеләр алар әз. Чөнки шайтан әйтте, Сумма фәбима агвайтани ла аку'уданна лахум сиратакал мустаким. Әй, мине адаштырган өчен диде. Шайтан, мин аларның туры юлында буду сбивать с прямого пути диде. Сумма ла атияннахум мин бейни әйдихим ва мин халфихим ва ан әймани ва ан шамаилихим ва ла таҗиду аксарахум шакирин диде. Әй, мин аларның алгы ягыннан да Әй, менә шушы кыямәт көне турында инде шәк, шук, шәк тудырам дип әйтә. Әй, кыямәт көне булмай, шушы дөнья гына. Ва мин бәйни әйдим, ва мин халфихим. Әй, артларыннан менә шушы дөньяга, ләззәткә бирелеп, артка каралып, менә шушы балалар, маллар, арта әлһәкумут тәкәсүр, менә шушы күбрәк мал җитәргә, күбрәк балалар балаларның өстендә эшләргә, әй, дин ягыннан түгел, ә дөнья ягыннан һәм инде менә шушы бәйнә әйдим ва әймән ва ан әймән ва ан шамаилихим, әй, шушы дин ягына шөбүһәтләр кертәләр һәм инде сул яктан киләм дип әйтте, шәһәвәтләрне арттыра һәм инде вәлә тәҗиду әксәрһум шакирин диде. Һәм инде күбесен аларның шөкер итүчеләрдән тапмасын диде. Һәм инде Раббыбыз Аллаһ шулай ук әйтте, Расулебезгә Ән'ам сүрәсендә килә ансы. Ва ин тута әксәра ман фил арды юдиллука ан сәбилилләһ диде. Әй, әгәр дә син, әгәр дә син иярәсең икән ди, Әй, күп кешеләр ди, алар сине адаштырдылар дип әйтә. Әй, күрсәтә, Күп кешеләрнең аларның гыйлеме асылы юк. Ва калилу мин ибадия шакур диде. Әй, әй, шөкер итүчеләр алар калил диде, әз диде. Ләкин инде бел, әгәр дә син хаклыкка ябештең икән, сиңа беркем дә комачауламый. Кем беркем дә сиңа әйтми, бер Аллаһтан гына куркасың син. Бер Аллаһтан гына куркасаң соң, ягъни инде әгәр дә инде синең фетнәңә, динеңә фетнә юк, әй менә шушы кайда торырга тиешсең син, кайда синең динеңә фетнә юк, динеңдә синең зарарың юк, үзеңнең менә шушы динеңдә синең менә шушы иманыңда синең турылык, әй синең авышу юк шайтанның юлына, шушыны, шушы юлны син тотасың, шушы адәмнәрне, шушы әгәр дә шушы кешеләр бар икән, шуларны таптың икән, шулар белән бергә ябешәсең, бер-берегезгә булышасың. Ва таавану алал бирри ват таква ва ла таавану алал исми вал удван дип әйтә. Әй, бер-берегезне ярдәм итегез, менә шушы Аллаһның әмер иткәннәреннән һәм инде тыйганнарын калдырудан һәм инде ва ла таавану алал исми вал удван дип әйтә. Әй, бер-берегезгә булышмагыз, менә шушы харамлыкта, Аллаһ тыйган әйберләрдән һәм инде дошманлыкта булышмагыз, ярдәм итмәгез, шайтанның юлыннан булмагыз дип әйтә Аллаһ субхана ва тааля. Субханакаллаху бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Бисмиллахир рахманир рахим. Альхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Әмма бәгъд. Раббыбыз Аллаһ субхана ва тааля 96 аятында Әл-Бакара сүрәсенең әйтә: "Ва латаҗиданнахум ахрасан наси аля хаяти ва миналлазина ашраку يود أحدهم لو يعمر ألف سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة دي. أي күрерсең, табырсың шушы дөньяда иң инде менә шушы бу кешеләрдән, адәм балаларыннан иң менә шушы ахраса дип әйтә. Әй ахрас, хирс ул هو أن يكون الإنسان طامعا في شيء مشفقا من فواته. Әй кайчан кеше ул тели нәрсәнедер, нык тели һәм ул инде үкенә кайчан ана шуның менә шушы әйберне югалтудан. Һәм ахрасан наси аля хаятин дип әйтә. Әй менә шушы тормышның ләззәтенә, менә шушы гомернең озынлыгына, менә шушы дөньяның ләззәтенә, менә шул дөньяда нинди генә рәхәтлек кайсына тарта аның күңеле, шунда күңеле дә, тәне дә. Һәм инде шуңа бик нык теләр иде дип әйтә. Теләр иде кем ул? Ва минәлләзина ашраку. Монда яһүд һәм мөшрикләр турында сүз бара. Яһүдләр ахрасу минәл мөшрикина, әй алар яһүдләр инде. Алар китап әһелләре, алар أن اليهود أهل الكتاب يؤمنون بالبعث وبالجنة والنار والمشركون لا يؤمنون بذلك. Әй китап, аларның китаплары бар, аларның инде менә алар иманга килгәннәр, кыямәт көнендә җавап бирәсенә, җәннәткә, утка. Ләкин инде алар шулай ук, әгәр дә инде шушы Коръәнгә ышанмыйлар икән инде, бернинди алар инде җәннәтле була алмыйлар. Ышану гына анда җитми, иярергә кирәк. Әмер иткән Аллаһ субхана ва тааля шушы соңгы пәйгамбәрне җибәрде, Расулны җибәрде. Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең аның артында иярми икән, мөшрик буламы ул, ышанамы ул, ышанмыймы? Монда ышануда түгел эш, иярүдә. Һәм валлази ла юъмину бил бәъси ясиру аль-мушрик инде мөшрик. Алар инде ышанмыйлар аңа. والذي لا يؤمن بالبعث يصير أحرص الناس على حياة. Әй, шушы дөньяга инде ул күбрәк тели дип әйтә. Кем инде мөшрик булды, ул инде ышанмаган, кайсысы ышанмаган үлемнән соң җавап бирүгә. لأنه يرى أنه إذا مات انتهى أمره ولا يعود. Әй, кайчан инде ул белә, ул үзенең уенда инде аның уйлый, ул үлгәч инде аның әмере бетә, эшләр туктала, бетте китте, үлдем дә бетте. Һәм инде вәлә яуду, кайтмыйча. فتجده يحرص على هذه الحياة، هذه الحياة التي يرى أنها هي رأس ماله. وهذا قول инде менә шушы мөшрик инде ул инде шушы тормышында шушы дөньясын инде ул инде калеб ягыннан да, тышкы яктан да, эчке яктан да инде ул үзенең ләззәтенә, үзенең нәфсесе кайсы нәрсә тели, шуның белән матурлый. Һәм инде ул инде күрә, бу инде бу аның тормышы, менә бу шушы гына, бу яшим дә үләм дип әйтә. يود أحدهم لو يعمر ألف سنة дип әйтә. Әй, яратыр иде, мәхәббәте уята аның шуларның لو يعمر ألف سنة дип әйтә. Әй, менә шушы Аллаһ لو يزاد في عمره. Әй, менә шушы теләр иде ди, менә шушы аңа ярата менә шушыны, аның гомере озынайсын өчен дип әйтә. Гомер инде менә шу тормышы. Һәм инде нәрсә дип әйтә? ألف سنة дип әйтә. Әй, тормышы менә шушы озынайсын иде 1000 елга кадәр дип әйтә. 1000 елга кадәр, әй, монда 1000 елга кадәр дип әйтә. Һәм инде وما هو بمزحزحه من العذاب дип әйтә. Әй, бу 1000 ел бирелсә дә дип әйтә. Аллаһ سبحانه وتعالى дип әйтә. Бу ди, әй, بدافعه ومانعه дип әйтә. Әй, бу ди 1000 ел бирелсә дә кешегә, ул аны этәрми дип әйтә мәңгелек уттан. Коткармый дип әйтә мәңгелек уттан. زحزح әй инде менә шушы этәрү уттан. Раббыбыз Аллаһ سبحانه وتعالى Әл-Имран сүрәсендә әйтә: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز дип әйтә. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Әй, һәрбер җан иясе үлемне татыячак диде. Һәм инде ثم توفون أجوركم يوم القيامة. Әй, менә шушы әҗерләрен биреләчәк. Әй, кеше әгәр дә кыямәт көнендә шушы каза кылыначак, каза кылыначак, менә бу гамәл, яхшы гамәл кылды икән, аңа яхшы белән кайтачак, начар гамәл кылды икән, начар белән кайтачак. Һәм инде аңлатып бирәм, менә шушы кем инде менә шушы көнне уңышка иреште дип әйтә. فمن زحزح عن النار, әй, этәрелде, кем этәрелде уттан, وأدخل الجنة فقد فاز. Әй, кем кертелде ут, әй, җәннәткә, فقد فاز дип әйтә, әй, уңышка иреште дип әйтә. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Әй, бу дөнья бу менә шушы ләззәтләргә бирелә торган, менә шушы алдана торган дөнья инде ул ди алдалый торган гына куллану, әз генә куллану ул ахирәт белән чутласаң. وما الآخرة في нәрсә дип әйтә Раббыбыз Аллаһ ул Бакар, шулай ук Тәүбә сүрәсендә килә, ул чагыштыра бу дөньяның инде. Бу дөньяның белән чагыштыра, әй أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل дип әйтә. Әй 38 аятында нәрсә дип әйтә? Рабб 37 38 аятында нәрсә дип әйтә Раббыбыз Аллаһ? Әй риза булдыгызмы шушы дөнья белән дип әйтә. Ахирәтне арта калдырасызмы дип әйтә. Әй фама матаул хаятид дөнья. Әй менә шушы куллану, менә шушында булуыгыз дип әйтә. Фил ахирати, әй ахирәт белән чагыштырганда дип әйтә, илля калил. Калил ул әз дип әйтә. Һәм инде монда инде әйтә, монда әйтә менә шушы والمعنى أنه لو عمر ألف سنة أي әгәр дә әгәр дә инде монда мәгънә дип әйтә Шейх Усаймин рахимахулла әгәр дә гомер бирелсә моңа ун бер мең ел әйме أو أكثر وهو مقيم على معصية الله أي әгәр дә күбрәк тә бирелсә дип әйтә һәм инде ул Аллаһның харамында дип әйтә. Фәиннә зәликә лән юзәхзихәһу минәл азаб. Ә инде бу бу тормышның, гомернең озыны булуы аңа бер нәрсә дә арттырмас, илә дәмәгән нәрсәне, азабны. Иннәһум ла ярҗуна хисаба. Әй, алар өметләнмәделәр хисап булырга. Алар инде үзләренең шәһвәтләре, үзләренең менә шушы нәрсә теләгәннәрен генә үтәргә теләделәр. Бәл җаа фил бәл أن الإنسان إن الإنسان إذا ازداد عمره وهو في معصية الله ازداد عذابه. Нәрсә дип әйтә? Юк дие арттырып әйтә, әй, монда инде, әгәр дә инде адәм баласы аның гомере озыная һәм инде ул аңа да карамастан озынайга орны гомер озын гомер биргәнгә күрә Аллаһ субхана тәгалә аңа карамаста да ул ул Аллаһның харамында аның менә шушы газабы арта дип әйтә ахирәттәге. Һәм һәм ماذا ولهذا جاء في الحديث شركم من طال عمره عمره وساء عمله أي сезнең әй адәм балаларының иң начарлары кемнәр алар? Аларның кайсылары гомерләре озын булган һәм инде гамәлләре аларның начар булган. Иң иң начар булган адәм балалар булар. Һәм инде Аллаһу басирун бима я'малун дип әйтә, и Аллаһ ул күрүче, белүче дип әйтә. Нәрсә монда әйтә, һуна бимәгънә алим, әй басир дигән инде. Аллаһу басирун, әй алимун бима я'малун, әй әннәһу җәллә ва аля алимун бикулли ма я'малунаху фис-сирри вал аланияти мин амали салих ва амалин сайи. Нәрсә дип әйтә? Аллаһ субхана ва тәгалә белә ул менә шушы сер итеп яисә алән күрсәтеп эшләгән яхшы гамәленә һәм начар гамәленә белә. Әгәр дә начар гамәл өчен инде кешегә кайтара инде ул яхшы белән, җәннәте белән. Әгәр дә начар гамәл кылды икән инде ул, ул мәңгелек утта була. Һәм инде Һәм инде мөшрик инде ул нинди файда ал, алабыз моннан дип әйтә Шейх Усаймин бу аяттан. Әннәл мушрикина мин ахрасин наси аля аль-хаяти аннаху ва аннахум якрахуна аль-маут. Әй, мөшрик инде менә шушы ахирәткә ышанмаган кеше ул инде бик нык тели менә шушы дөньяның дөньяның озыны бул, озынрак булуын, күбрәк яшәресе килә аның. Һәм инде ул аның инкяр итә, әй аның йөрәкләре кысыла, йөрәге белән ишетәсе дә килми үлем турында. Һәм Инде алар инде менә шушы менә шушы белән бергә инде алар инде белмиләр, аңламыйлар менә шушы гафиллектә булганга күрә. Әннә туләл умр ла юфидул мар'a шәйән. Әй, озын гомер ул адәм баласын бер нәрсә белән дә ярдәм итми, файда алмый ул аннан идә кәнә фи мәгъсиятилләһ. Әгәр дә инде ул фи мәгъсиятилләһ, әгәр дә ул Аллаһның харамында икән. Һәм инде шулай ук غور فهم السلف حين كرهوا أن يدعى للإنسان بالبقاء. أي менә шушы сәләф элекке булган галимнәрнең менә бу хакыйкый менә бу сере менә шушы алар алар инкяр итә була торган була, әй калебләре белән кабул итми торган булалар нәрсәне, кайчан аларга алар үзләре дә әйтми торган була кешегә инде сиңа зур гомер бирсен дип әйтми торган булалар. فإن الإمام أحمد كره أن يقول للإنسان أطال الله بقاءك дип әй имам Әхмәд рахимаулла әй ул инкяр итә калебендә әйтергә нәрсә дип кешегә гомереңне озынайтсын дип әйтергә. لأن طول البقاء قد ينفع قد وقد يضر дип әйтә. Ни өчен дип әйтә? Чөнки озын гомер ул файда китерә мөмкин дип әйтә. Һәм шуның белән бергә ул нәрсә? Ул аңа зыян да китерә мөмкин. Идә إذن طريق السليم أن يقول أن تقول أطال الله بقاءك على طاعة الله. Әй, нәрсә дип әйтәбез? Әгәр дә инде ул туры юлда икән, шушы намазлар укып, шундый юлда икән, изге юлда икән, Аллаһка кайтасын белә икән, бу инде бу вакытта нәрсә дибез? Нәрсә дип әйтергә кеше инде кеше кеше менә шушы аның синең гомереңне озынайтсын дип әйтәсең. Менә шушы Аллаһның гыйбадәтендә әй күбрәк әҗер әҗер әҗерең күбрәк булсын, дәрәҗәсең биек булсын, җәннәттә дигән мәгънәдә әйтәсең син кардәшеңә. Субханакаллаху ва бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد. Раббыбыз Аллаһ әйтә 155-нче, 157-нче аятларында Бакара сүрәсендә: وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أُولَئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِنْ رَبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. أخبر تعالى أنه يبتلي عباده أي يختبرهم ويمتحنهم أي хәбәр итә Аллаһ Субхану ва Тааля ул сыный үзенең колларын, сыныйчак бу дөньяда һәм инде имтихан ала. Вәнәблүәннәкүм ничек әйтә Раббыбыз Аллаһ икенче аятында: вәләнәблүәннәкүм хәтта нәгъләмәл муҗаһидина минкум вассабирина ва нәблүә әхбаракум. Әй сезне сыныйчакбыз дип әйтә. Һәм инде менә шушы иманыгызны, сезнең сабырлыкларыгызны һәм инде хәтта нәгъләмә муҗаһидина минкум, хәтта без белербез сезнең кем инде ул җиһад әһеле, кем инде менә шушы юлда, Аллаһның юлында тырышты, сабыр итте һәм инде ва нәблүә әхбаракум, әй менә шушы Аллаһ Субхану ва Тааля безнең серләрне чыгара, ача. Шушыларны шушындый сынаулар белән бирә безгә Аллаһ Субхану ва Тааля. И һәм инде нәрсә дип әйтә монда? Фатаратан бисарра ва таратан бидарра мин хауфи вал җу'. Әй, Аллаһ Субхану ва Тааля кайчагында сөендерә безне ниндидер без ниндидер әйбер белән сөендерә, шушы сөенгән вакытта, шушы ни'мәт булган вакытта без шөкер итер микән дип карый безне. Ва таратан бидарра мин хауфи вал җу'. Әй, һәм инде кайчагында безне куркыта ниндидер ачлык белән булсынмы, курку белән булсынмы, сәламәтлек ягыннан булсынмы, сабыр булыр микән, Аллаһка кайтыр микән дип белер өчен. فأذاقها الله لباس الجوع والخوف дип әйтә ничек Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә, әй шушы тотып калдыра аңа либас аль-җу'i вал хауф дип әйтә, әй либас ул менә шушы кием ачлык киеме һәм курку киеме. Ник ник Шулай дип либәс дип атала ул, кием дип атала инде. Фәиннәл җаиа вәл хаифа куллу минһума куллу әй кулла куллу минһума язһару залика алейхи. Әй әй ник ачлык булганда яисә куркып курка курыкканда кеше аның битенә чыга. Аның тышына чыга хәзер. Шуңа күрә либәсул җуа дип атала. Һәм инде монда бишәйин минәл хауфи вәл җуи дип әйтә. Әй, бикалилин, әй, әзе белән, шуның белән сыныйбыз дип әйтә. Әй, ачлык белән, курку белән дип әйтә. Вә нәкъси минәл әмвали, әй, зәһаби багдиһа, әй, малның китүеннән, вәл әнфуси, әй, менә шушы нәфесләрнең үлүләреннән безнең безнең иптәшләребез булсынмы, якыннарыбыз булсынмы, безнең яратканнарыбыз булсынмы, вәссәмәрат, әй, инде менә шушы кайчан безнең бакчаларыбыз тиешенчә, гадәттәгечә җимешләр бирми һәм инде Аллаһ Субхану Тәгалә сыный менә шушы әгәр дә инде фәмән сабара әсәбәһу ва ман каната ахалла бихи гыйкабуху Хәллә бихи гыйкабаху. Әй, кем инде сабыр итте, аңа әҗер савабын кайтара Аллаһ Субхану Тәгалә. Ә кем дә кем инде менә шушы Аллаһның рәхмәтенә, әй Аллаһның биргән ни'мәтләренә күферлек кылды, ул инде ул инде бернинди әҗер булмады бу сынаулардан. Аларга инде мәңгелек Аллаһның нәфрәте генә төште. Ва бәшири сабирин дип әйтә шуңа күрә. Әй сабыр, әй сөендер ди сабыр иткәннәрне дип әйтә. Сабырлык инде ул ваҗиб булып тора. Ваҗиб булып тора. Һәм инде шулай ук кешегә кешегә инде алимнар инде бәян кыла менә шул кешегә бәла төшкәч инде алар дүрт дүрт өч әйбергә күчерәләр инде менә бу сабырлык сабырлык сабыр итү инде ваҗиб дип әйтәләр. Икенчесе рида, әй бу бу сөннәт булып тора, әй бу ризалыкта синең син менә бу калбең кайтмый, син калбең син риза Аллаһ Субхану ва Тааля сине язып куйган һәм инде сабырлыклардан да өсте дәрәҗәдә бу. Риза Аллаһ язып куйган әйбердән, ә сабырлык ул калебе белән ул сабыр итә, тота үз-үзен. Аллаһны да ник шулай эшләде, ник болай эшләде дип уйламый, андый уйлар килми. Ләкин бу риза икенче дәрәҗә монда ризалык белдерә. Икен, өченчесе шөкер итә. Ә ничек шөкер итә? Әй менә шушы белә. Бу дөньяда булган дөньяда булган имтихан ул диндәге булган имтихан түгел. Әгәр дә диндә сынаса шулай. Диндә сынаса, ул инде дин безнең менә шушы исматул әмри. Безнең менә бу гыйбадәт безне гыйбадәт өчен арка китерде. Әгәр дә безнең динебез менә шушы сер, менә шушы җеп бозыла икән, ул инде ул һәлак итә үзен бу дөньяда да, ахирәттә дә. Инде менә шушы сынаулар килгәч, әгәр дә инде кеше кеше инде менә шушы إذا است... إذا احتسب الأجر على المصيبة بأنه كلما عظم مصائب عظم المصائب كثر ثواب أي һәм инде ихтисаб кыла, әй бу Аллаһның мәңгелек савабына, әҗер савабына ышана шушы кеше, менә шушы сабыр итеп, шөкер итеп, ризалык белдереп, һәм ул инде менә шушы сабыр сынаулар күбәйгән саен ул инде аның әҗере күбәя. Һәм инде ул инде кәфернең бу бу сынауларда да инде кәфернең шушы шушы дөньядагы хәле инде ул сух сухт ул инде ул харам булып тора, ул инде ул бернинди Аллаһның рәхмәтенә илтми, ул Аллаһның мәңгелек утына гына илтә бу. Һәм нәрсә дип әйтә монда? Вәбәшшири сабирин. Әй, менә шушы сабыр иткәннәрне сабыр иткәннәрне әйт дип әйтә, сөендер дип әйтә. ثم بين تعالى من الصابرين من الصابرون الذين شكرهم أي кемне сөендер дип әйтә, нәрсә ул бәян кыла, кем ул сабырлылар дип әйтә. Бу Ибн Кәсирнең тәфсиренә килә. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إن لله وإنا إليه راجعون. Әй, менә шушы кайчан инде менә шушы иң беренче менә шушы сынау төшкәннән соң алар әйттеләр, нәрсә диделәр? Алар менә шушы үзләрен тынычландырдылар шушы сүз белән, тел белән әйтеп, калеб белән чыккан әйттеләр алар инна лилләһи, без ди Аллаһның мөлкәтеннән. Без белдек дип әйтә, без Аллаһның мөлкәтеннән. Һәм инде ул Аллаһ субхана ва тәгаләнең мөлкәтеннән икән, ул ничек безне сыный, ул сыный, ул бит безнең, без аларның коллары дип әйтә. Без аның коллары. Һәм инде һәм инде ва инна иләйһи раҗиун, әй без аңа кайтасы дип әйтәбез. Кайтасы, әй ахирәттә мәңгелеккә без аңа кайтасы, без аңа җавап бирәсе. Шушы хәрәкәтләрдә Аллаһ менә шушы язып куйган, безнең бездән берни дә безне һәлак итәргә теләмәде, безне сынайсы гына килде, менә беләсе килде, мөэмин микән бу, әй сән мунафик микән дип әйтте. Безнең дәрәҗәләрне күтәрергә теләде. Ныгытасы килде. Мәхәббәтен арттырды, якынайтасы килде үзенә. Улаика алейхим салаватун мин раббихим. Моңа баларның өстенә мактау диде, ва рахма диде. Әй Саид ибн Җубайр нәрсә дип әйтә? Әй рахма аманатун минал азаб диде. Әй ул менә шушы алар инде иминле булалар. Мәңгелек уттан диде. Вә улаика хумул муһтадун. Әй алар бу дөньяда да, ахирәттә дә туры юлдан булган булучылардан диде. Һәм Аллазина аману ва лам ялбису иманахум бизулмин улаика лахумул амну ва хум муһтадун дип килә. Әй, кайсылар иманга килде һәм инде ва лам ялбису иманахум бизулмин улаика лахумул амну ва хум муһтадун. Әй, кайсылары иманнарын ширк белән бутамадылар дип әйтә, аларга инде иминлек була ахирәттә, курку булмаячак. Һәм инде алар муһтадун, әй алар менә шушы туры юлда, алар бу дөньяда да, бу дөньяда менә туры юлда баручылардан булып тора. Һәм инде бу менә шушы аят буенча инде Аллаһ субхана ва тәгалә шушы истирҗа дип атала бу. Истирҗа инде ул син әйтәсең инна лиллаһи ва инна иләйһи раҗиун. Һәм инде раваху имам Әхмәд имам аль-имам Әхмәд радиаллаһу анху китерә ан أم سلامة قالت أتاني أبو سلامة يوما من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لقد سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم قولا سررت به. Әй, Умму Сәләмә, ул инде Уммул Муъминин, Расулыбызның хатыны булып тора Умму Сәләмә. Нәрсә дип әйтә? Аның ире, әй, ире үлгән, ире үлгәнче инде килә ди Абу Сәләмә. Бер көнне килде дип әйтә, Расулыбыздан килде ди, әйтте ди, мин ишеттем хадис дип әйтә. Мине сөендерде шушы дип әйтә. لا يصيب أحدا من المسلمين مصيبة فيسترجع عند مصيبته ثم يقول اللهم اهجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إلا فعل ذلك به диде. Өйрәтте нинди сүзләргә, менә бу нинди генә проблем булмасын мөселманнарны шушы әй бу Аллаһка кайта дип әйтә. Әй менә шушы инна лиллаһи ва инна иләйһи раҗиун дигән сүзне әйтә һәм инде әйтә моңа өстәп әйтә Аллаһумма уҗурни фи мусибати. Әй бу әҗерен бир, менә шушы сабыр иттем синең син язып куйган сынауда ва ахлуф ли ахлуф ли хайран минһа, әй алыштырып бир моңа моннан да хәерлене дип әйтәсең син. Һәм инде шушы шушыны инде нәрсә дип әйтә? Умму Сәләмә нәрсә дип әйтә? Иллә дә мәгәр шушылай дип әйтсә, дип әйтә, әй Расулыбыз өйрәтте аңа, шушы шушыны әйтсә ди, иллә дә мәгәр Аллаһ аны белә бирә ди аңа ди әйтә. Qalat Умму Сәләмәтә фахафизту залика минһу дип әйтә. Әй мин аны ятладым аннан, әй иреннән ятладым дип әйтә. Шушы сүзләрне, шушы доганы. Һәм فلما توفي أبو سلمة استرجعت وقلت اللهم اجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منه ثم رجعت إلى نفسي فقلت من أين لي خيرا من أبي سلمة ذبت. Әй кайчан үлеп китте дип әйтә Абу Салама, әй ире үлеп китте, мин шуны әйттем диде. Ләкин калебемдә ди, мин әйттем ди шушы сүзләрне ди, ну калебтә мин ничектер мин уйладым ди, уемда булды дип әйтте. Кайчан, ничек ул анан да хәерлерәк кеше бар микән дип уйлады ди. Фикерендә үзенең. Ләкин ул монда шик түгел, Расулыбыз әйткәннән. Юк, ул хак икән белде, ләкин ул белмәде, кем булыр микән диде. Һәм инде Аллаһ субхана ва тааля аңа алыштырды нәрсәне? Расулыбызны. Әгәр дә فإذا قالها الإنسان مؤمنا محتسبا أجره الله أجره الله في أي менә шушы Аллаһ субхана ва тааляның әҗеренә хисап иткән ахирәттәге менә шушы сабырлыгы белән һәм инде Аллаһ субхана ва тааляны белә менә шушы ничек ул аңа хәерлерәк белән кайтара һәм инде ничек Раббыбыз Аллаһ субхана ва тааля әйтте 11 аятында Тагабун сүрәсендә мә асаба мин мусибәтин илля би изнилләһ, әй нинди генә проблема булмасын безнең динебездәме, дөньябыздамы, ул Аллаһның менә шушы язып куйган әйбере белән. Ләкин инде дин буенча ул инде кайтырга тиеш артка, асылга, асылда безнең ул Аллаһ субхана ва тааля нәрсә әйтте, нәрсә Расулыбыз әйтте. Шуңа кайтырга тиеш. Нәрсәләрдә булды сахабәләр, шунда кайтырга тиеш. Һәм инде илля биизнилла, әй Аллаһның менә шу язмышы буенча, Аллаһның язып куйган менә шушы Язмышларны язып куйганга, язып куй, язып куюынча гына бара бөтен хәрәкәтләр бу дөньяда. Ва мен юъмин биллаһи яһди калбаху диде. Әй, кемдә кем ул инде иман китерде дип әйтә, аның калебен менә шушы ныгыта. Менә шушы белде, кем белде Аллаһтан икәнен, Аллаһның язмышы икәнен. Аллаһның Аллаһ бу бу гамәл белән, бу сынау белән аны аны ныгытасы гына килде, аны тикшерәсе генә килде. Менә шушы инде, менә шунда синең иманың тикшерелә. Менә шунда инде синең якынаюң Аллаһка, яисә инде иманың иманы заиф булган кеше, дине ерак булган кеше инде ул монда ерак аягына Аллаһтан. Шуңа күрә Аллаһ нәрсә дип әйтә? Валлаһу бикулли шәйин алим дип әйтә. Әй Аллаһ ул һәрбер нәрсәне белә. Әй менә шушы гыйлеме белән. Әгәр дә адәм баласына белә икән менә шушы хәерлекне, ул аны шушы хәерлеккә илтә, әҗер савабын бирә. Субханакаллаху бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.